Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студиядә Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Юлларда бөкеләр, рейслар тоткарлана үтсүнә. Республика буран тотқынлығыннан нишек шықты? Гүлнәс Сәйфетдинова күрді. Тоқталышылар ауған, ә мәктәпләрге йөрү ирекле. 28 оқушы, бүгін мәктәпке біздің 13 оқушы келді. Бик қаты қорқыныш. Қазанда буран шәһәр халқына нинди қиынлықлар тудырды? Айзат Шаймарданов күзәтте. Балкан циклоны қоян килә һәм аның сәбәпләре нидә? Глобальное потепление продолжается. Көчле буран дөнья күләм һава торышы үзгәрешләренә бәйлеме? Бу хакта Нияз Рахман. Нигә авария хәлендәге йортлардан күчерүдән баш тарталар? По 11200 нам не надо. Мы поэтому и судились. Хәйрүзә Мәҗитова репортажа. Бүкләр эшкә соңга калулар тоткарланган рейслар һәм зыян республика кичә бүген күз ашкысыз буран чолганышында яши. Аны бу гасырның иң көчле бураны дип атарга өлгерделәр инде. Татарстанда гадәттән тыш хәлләргә әзерлекнең югары дәрәҗәсе игълан ителгән. Казанда гына яуын төшемнең айлык нормасы яуган. Бүген башкалада буран планы кертелде. Кор белән көрәшкә өстәмә техника, кешеләр җәлеп ителә. Юллардагы вазгыятны Гөлнәс Сәйфетдинова күзәтте. Машинаңны эзләп тап, иртән эшкә җыенучыларга буран шундый уен әзерләп куйган иде. Исәп әлегә табигать файдасына, күпләр машиналарына кагылмый да китеп бара. А смысл-то нет? Икенче берәүләр көнен актив күнегеләрдән башлый тимер атларын кар көртләре эшеннән казып чыгарырга алыналар. У меня есть лопатка, орудие труда, есть силы пока, справляюсь сама. Менә болай кар ничего булсын, нәрсә Аллаһ тәгалә биргәнне алырга кирәк. Ну, дворникларга авыр инде. Бреулер ауырлык белән булса да юлга үз транспортында чыга, икенчеләр такси чакырта, алар үз чиратында бәяне күтәрә. Күпләр җәмәгать транспортын сайлый. Җир астында кар яумый, метрода бүген халык аеруча күп иде. Социаль челтәрләрдәге сурәтләрдә бу ашык шагылды. Метрода бик күп, менә метро белән килдек, метрода бик күп. Калдырдым диген транспорт белән барамы инде. Башта йорт яныннан чыгып китә алмыйлар, аннары бөкеләрдә утыралар. Күпләр бүген җәмәгать транспортына күченеп утырса да, бу юллардагы хәленә җиңел әйтмәде. Алар 9 балл белән исәпләнде. Кайберәүләрне тарттырып кына чыгаралар, йөк машиналарының хәрәкәтен иртәнге 9-дан соң бөтенләй чикләделәр. Чаллыда кар яумаса да, алар туктарга мәҗбүр, чөнки Казанга юл ябык. Кар автобус трамвайларының эшендә тоткарлый. Сегодня вышли все. Трамвайларның барысы да линияга чыкты, әмма туктап торырга да туры килде. Рельстарда я машина батып кала, я кар көртләре кайбер маршрутларда трамвайлар кыскартылган схема буенча йөрде. Автобуслар бистәләрдәге соңгы туктаушларга кадәр барып җитә алмады. Кар белән көрәшкә 3000-гә якын урам җыештыручы 361 әмлек техника чыга, өстәмә кешеләр җәлеп ителә. Техника төнгә бермә-бер артачак. Урамларга ауыр йөк машиналарын көндез дә чыгарсак, юлда коллапс булыр иде. Хәрәкәт туктаячак. Шуңа да көне буе яуган кар нигездә төнлә чыгарылачак. Дворак ситуация сложная. Ишек алларында зур техника йөри алмый кул белән эшлибез автомобильләр күп. Бүген аеруча да шуңа эшләве кыен. Туктаусыз кар яуганда һәр 3 сәгать саен барлык техника урамга чыгарылып җыештырырга тиеш. Шулай эшлиләр дә. Бик әйбәт йөрстыралар. Вообще молодцы, бик тырышалар. Тегеннән чистартмыйлар, эшсен. Тышкы яктан гына. Зеленодольскидан кайтып киләбез, вакытында утырдык, вакытында кайтып җиттек. Юллар чиста, әйбәт. Юллар чиста, әйбәт. Куркынычсызлык өчен Яшел Үзән түбән карамалы, Югары Ислан Искарак Чинобыз кешеләренең эше туктатылды. Самолетлар да вакытында оча алмый, 11 рейсның вакыты кичектерелә. Пассажирлар бүген көтелмәгән тукталышта. Мы должны утром быть на приеме, а не получается, будем только завтра. Рейсы из Шарджи, Санкт-Петербурга и Москвы произведены. Шарджи, Санкт-Петербург һәм Мәскәү рейслары запас ышкыш аланарына төштер. Франкфурт, Мәскәү, Истанбулга рейслар ышмады. Пассажирлар койна ризык белән тәэмин ителә, кунакханәләргә урнаштырыла. Иртәнге 4-тән шәһәрләр арасында автобуслар йөрми, автовокзалларда бер-бер артлы рейсларны күчерәләр. Халык төрлечә кабул итә, күбесе аңлый. Бик дөрес. Кешеләр гомереннән дә кыйммәт бер-бер юк. Иң кыйммәтле кеше гомере. Машина да түгел, нефт тә түгел, кибет тә түгел. М7 трассасында хәрәкәт кыйынлашкан участоклар бар. Юлларда 163 стационар һәм 19 мобиль, шулай ук 8 күчмә җылыну урыннары эшли. Бу нигездә юл өстендәге кафелар, алар белән килешү бар. Җылыну пунктлары юлның һәр 20 километрында. Автомобиль юлларындагы хәлне 21 оператив төркем күзәтеп тора.
Табиғат әзірләген сынауға қоршы ұртақ кішілер білен үшілілер қой біреулер ұз вазифасын башқарудан тұш ердем қолы сұзарға да уақыт таба. Юхиди инспекторы бабайны юл арқылы шығара. Кімнің кім екенлігі шындай уақытта сынала дайынды. Гүлнәс Сейфединова, Марат Зайдуллин, Ренат Сафин, Ильшат Мұхаметов, Андрес Интальцев, Яңағастыр каналы. Һәм соңғы яңалық Қазан халықаралық аэропорты кешкі 5-ші яртыда ғадәти режимдә эшли башлаган, шулай ук Бегеш һәм Бөгелмә аэропортлары да үз эшен дәвам итә. Аномаль һава шартлары шәһәр халкының тормышын кискен үзгәртте. Буран сәбәпле мәктәптә укулар бүленде. Бүген балаларның 3-тән 1 өлеше укырга бармаган. Балалар бакчалары да ярым буш. Мондый карарны Казан хакимияте кабул иткән. Республика күләмендә бу карар муниципалитетлар карамагында. Урам тукталышларын җил кубарып аткан, түбәсез калган йортлар да аз түгел, ә 15 мең татарстанны бөтенләй утсыз калган. Табигать бызган планнар турында Айзат Шаймарданов. Мәктәптә класслар ярым буш, дәресләр гадәттәге ише, балаларның күбесе юк, бигрәк тә башлангыч сыйныфларда 2 урынлык партада 1 бала утыра. Безнең 1-нче классында барлыгы 28 укучы, бүген мәктәпкә безнең 13 укучы килде. Килә алмаучылар язып җибәрделәр, кайберәүләре машиналар белән чыга алмаганга күрә килә алмыйча калган әтиәниләр булды балаларын. Мәктәпкә бармаска да ярый дигән карарны бүген җирле хакимиятләр кабул итте. Юллар ябылу сәбәпле күрше авыллардагы мәктәпкә балаларны ташучы сары автобусларны да йөрүдән туктаттылар. Укучыларга мәктәпкә килеп тормаска кушканнар. Бүген мәктәпкә барган төшмәдем, бүген килмәсә кушталмам дип погодный условиялар арасында. Балалар бакчаларында да сабыйлары юк диярлек. Менә безнең төркемгә 23 баладан бүген 6 бала гына бакчага килде. Безнең 140 баладан 60 бала гына балалар бакчасына килде. Барыбыр эшли инде бакча юк. Бакча эшли, әйе. Берни тоткарлыксыз эшли. Бөтен хезмәткәрләр эш урынында. Бүген балаларга гына түгел, олы кешеләргә дә урамда йөрү авыр. Машина юлларында гына түгел, гадәттән тыш хәл, хәтта автобус тукталышларына кадәр барып җиткән. Менә бу тукталышны җил кубарып, бөтенләй аударып ата. Бу Казанның Капылов урамындагы Дементьев урамы тукталышы. Хәтта кешеләр дә бераз читкәрәк китеп, бераз шүрләп үз автобусларын биредә көтәргә мәҗбүр. Тукталышны төзәтергә кирәк. Ничек йөрисез, ничек сакланасыз? Сакланып булмый инде, нәрсә булса шул була. Түзәргә туры килә, саклык сыйласын күзгә туры килә. Ничек сакланасыз? Соң як яңа кадан пивисең иде. Бисмиллаң әйтеп чыгасың еңдән чыкканда. Кубарылып авып яткан тукталыштан тыш Казан энергия университеты каршындагы велопаркы курылмасында җил кубары баткан. Ярый әле кеше башына төшмәгән. Давылдан идән аңда кубара тиште ул күреп торасыз әле ни икәнен конструкция. Менә шундый булды тиш конструкция әле. Я куркыныч түгел. Кукмарада җил шул хәтле кеше булган ки, район бала табу йортының түбәсен алып ата. Калайның 40 квадрат метрлы өлеше купкан. Монда 7 сабый, 11 хатын һәм 10 табый була. Бәхеткә берсе дә зыян күрмәй. Әменә Чистай районында фажига килеп чыга. Мәктәптән соң уйнарга чыккан 15 яшьлек бала чокырга төшеп киткән. Артыннан ук өстенә кар ишелә. Ике иптәше ярдәм итәргә тырышса да, баланың гомерен саклап кала алмыйлар. Бораның зыяны гади кешеләрнең өенә дә ишек каккан. 15 мең татарстанлы утсыз кала. Произошло отключение электроэнергии. Татарстанның 72 торак пунктында утсыз калдылар. Бу Койбыш, Камы тамагы, Яшелүзән, Биектау, Битрәш, Арча, Алексейск, Балык бистәсе, Яңа Шишмә районнары һәм Казанда. Утсыз калган торак пунктлар 36 бригада эшләгән, анда 104 кеше һәм 36 махсус техника җәлеп ителә. Инде кичке 4-тә һәрбер йортта ут булган. Кеше буран булачагы хакында әле кичә хөкүмәт йортында сөйләштеләр. Президент Рөстәм Миңнеханов әзерлек һәм гадәттән тыш хәлләрне бетерү турында карар да кабул итә. Казанда буран планы игълан ителде. Шул юнәлештә эшләү дәвам итәчәк. Ә зыянны каплау әле берничә көнгә сузылырга охшый. Инде кичкә аварияларның төгелешен рәткә китерергә сүз бирделәр. Озар Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңагасыр каналы. Бүген кишмен гадәттән тыш хәлләр министрлыгында кабат махсус комиссия утырышы узды. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе җитәкчесе урынбасары Андрей Орлов барлык районнар белән видеоконференциягә чыга. Дәрвишләр бистәсендә юл берничә чакрым бер генә полосада ачык. Андрей Орлов Татарстанның транспорт министрлыгы вәкиленә әлеге хәлне контрольгә алырга кушты. Ә Алабуга районының Поспелово авылында юл һәлакәте теркәлгән, бер кеше зыян күрә. Җәрәхәт алган машина йөртүче хастаханәгә барудан баш тарта. Федераль һәм республика трассаларында хәзерге вакытта 761 берәмле каршы тарту техникасы эшли. Утырышта гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренә тәүлек буе оператив штабларда кизе тору бурычы куелды, әйтләнде.
Мынды хал табига соташуы мәлі планетада глобаль үзгәріш барамы. Әлі ғинвар оқырындағына Қазақстанда 60 градус олқынлар оптырашта қолдырды. Америкада да мұңарши көрілмеген қор буранлары, Иранда жертетри, әхуалық өзеткен Таиланд курортларында яңғыр қия. Бүгінгі қорны Россияның өзек төбәклерінде Балкан циклон алып келе. Табиғат Қойшан симфониясын ойнауын тоқтатыр. Нияз Рахман. Қозанда исә мондай күчле буран 140 йыл элек була. Бүген исә бөтен Татарстан кор астында калды диярлек. Соңгы тапкыр мондай буран 1945-1979-1990 елларда чыга. Ә быел исә яуын төшүмнәр күләме буенча абсолют рекорд дип белгечләр. Узган төндә яуган кор катламы якынча 30 сантиметр, бу бер айлык норманың 82% дигән сүз. Җил тизлеге секундына 20 метр тәшкил итә, тәтештә 25 метр. Татарстанга Себердән килгән циклон йогынтысы, Балкан дигәне күбрәк Мәскәүгә туры килә. Буранның үзәгендә Казанда синоптиклар. Глубокого циклона на европейскую территорию России. Россияны Европа лише бик көчле циклон астында, ә икенче яқта Урал һәм Сибір антициклон биләмәсендә. Нәқ менә алар арасында һава агымнары көчәя, нәтиҗәдә жил, буран һәм кар ява. Солқыннар әлі ғинвар айында ғына көрші Қазақстан Республикасын үшітті, хәтта мында қырғы қуяннар, әтлер, мәшелер, құшлар тірілі келеш қотып қала. Урамдағы 40 градус солқын жилде минус 60 көбік тұйыла. Бұқатта Антарктидаға қорағанды да солқынырақ. Амынысы Франция олар оздаңына су астында қолмы бір тұқтапсыз яңғырлар арқасында елғалар көтерілі. Мұндай халдар 100 ел күзәтілмәген. Барлығы 1,5 кіші эвакуацияланы, солынған зиян миллион евро білен есепләні. Әбу Таиланд ғадәттә бу вакытта анда яуым төшемнәр күзәтелмәй, ләкин меңләгән ял үтүчеләргә табигат үз үзгәрешләрен кертә. Ростуризм исә Таиландка җыенучыларны суак булырга чакыра, су басулар һәм башка бәле казалар күзәтелергә мөмкин. Ә Кытайда кискен салкыннар килгән, анда 30 метрлы шарлавык каткан. Бу дөнья күләм күренешләр бер-берсенә бәйле дип белгечләр. Глобальное потепление климата продолжается. Глобаль җылыну дәвам итә, бу факт. Ул температура күтәрелүгә генә кайтып калмый, ә төрле катаклизмнар тудыра. Су басулар, салкыннар, бураннар. Бу шулар нәтиҗәсе. Буран инде бүген кичкә басылыр дип фаразлы синоптиклар. Җилтенергә, кар яудан туктарга тиеш. Что касается прогноза на ближайшие дни, то... Алдагы көннәргә һава торышы яхшырырга тиеш. 2-3 миллиметр күләмендә яуым төшемнәр көтелә. Температура төнлә 7-12, ә көндез 2-7 градус салкын. Атна уртасында бераз салкын айтачак. Яуым төшемнәрдә әз булачак. Шунысы сөендерәсе, бер циклоны шигенә февральның үзенә килгәндә ул гадәттәгедән җылырақ булачак дип белгечләр. Нияз Рахман, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Һава торышы темасына без тапшыру ахырында кабат әйләнеп кайтырбыз, ә хәзер башка темалар. Бүгін Қазан Орксинтез заводы территориясында ут шыққан көріп алушылар аны видеоға шыра. Социаль шелтерлерді күні бойынша шының турында фикір алушылары. Енесі зур янғын шыққан шартлау болған аммияқ әм түркімі шоққан. Предприятиеде бізге білдіруләрінше бүгін анда план бойынша қоралған үш алып барыла. Проверки одного из аварийных клапанов. Произошло разгенетизация фланцев соединения. Аварий клапанларының берсен тикшерген уақытта газ факелы тұрбасында тұташқан урында разгенетизация була. Зур болмаған от шықты. Хәм аны 15 минут ішінде янғын сөндіру қызметкерлері сөндірді. Ұйышмаға бірнеде де зиян келмеді. Цех уақытлыша тоқтатылды. Ростехнадзор келді тикшіре. Зиян көрушілері жоқ. Зыян күрүчеләр юк, предприятие эшчәнлегенә зыян килмәгән, моны гадәттән тыш хәлләр министрлыгы раслый. Шулай ук алар аммиакта, төрекөмештә, акмавын дәлилли, ә инде шартлау тавышларына килгәндә моңа да аңлатма бар. Мы сегодня ежедневно получаем давление, когда на нашем казенном пороховом заводе. Без кинсайндары заводында сынаулар булганга алардан хәбәр алабыз. Бүген дә шундый хәбәр булды. Алар үзләренең дараларын тикшерә, ә ул безгә ут чыккан вакытка туры килде. Кешеләр монда нидер килеп чыкты дип уйлаган. Ә ул алай түгел. Мин моны рәсми рәвештә җиткерәм. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының түп шығарылышын қорайсыз олдағы минутларда. Неге аварий халіндегі юртлардан көшірілген баш тарталар? 11-200 нам не надо. Мы поэтому и судились. Фәйрүзе Мәжитова репортажа. Журналистика, саясат, хам сәнгать. Оларны кім бірләштірә? Теперь выбирают себе, что читать, кого читать. Танылған Россия журналисты білен Ләйсән Сабирова көрште. Бүгін Татарстан президенті Дағыстанда болып, ондағы предприятиелер үші білен танышты. Рустам Минахановқа Түбә индустрия паркындағы резиденттер үшін көрсеттілер. Дағыстанда президент рәсми шырашуларда өткерді. Ради Ғимаев дәвам еті. Бізді мастер МЖД Шестай Камоланы бүгілме индустрия парклары, оларда Түбә майданшықлары. Үшінші илінің ашылаушы территорияда бүгін 10 резидент.
Олар оңайлығы үшін инженер шілтәрі бұлдырылған иңмұхимы логистика системасы. Рүстем Минхановқа Каспи заводы линиясын тәқдім еттілер, берді пыяла жетіштірелер, әбу тасымада керамик плетелер заводы товары. Рүстем Минханов резидентларының продукциясы Татарстанда да өз сатып алушысын табырды деген шанышын білдірді. Махачкалада президент дәулет һәм муниципаль хезмәт күрсәтүләре буенча иң зур күп функцияле үзәктә булды. Алар республикада барлыгы 57 дәне. Бер тәрәзә принципы буенча халыкның 98%-ына хезмәт күрсәтә алалар. Рөстәм Миңханов өчен эш нигезе яхшы таныш. Татарстанда да минем документларым оешмалары еш ачыла. Язга башкаларның дәрвишләр бистәсендәге офис ачылышын көтәбез. Тәсирләрен президент җирле җитәкчелек белән дә бүлеште. Владимир Васильев белән орлашканда Рөстәм Миңханов Дагыстан белгечләренең кайбер эш ысулына Татарстанда да ихтыяҗ барлыгын искәртте. Очень меня впечатлил МФЦ и команда, которая работает. Неплохие два предприятия. Дәүләт хезмәт күрсәтүләре өлкәсендә тәҗрибә алмашу өчен Татарстан делегациясе Махачкалага аерым килер дип сөйләштеләр. Дагыстаннан Радий Гыймаев, Яңа Гасыр каналы. Авария халиндеги йортлардан күченүче кайбер гаиләләрнең социаль ипотека чыгымнарын каплаячаклар, шулай итеп аларга фатир бушлай булачак. Бу турыда бүген Казан мэриясендә җиткерделәр, дүшәмбе киңәшмәсендә халыкны авария халиндеги йортлардан күчерү программасы тәмамланды дип игълан ителде. Аның нигезендә 2323 гаилә яңа фатирлы булды, шул ук вакытта 63 йортның язмышы әле дә билгеле түгел. Программа кемнәрне сөендергән, ә кемнәр бүгенгә кадәр суд юлын тапты. Алар белән Фәрүзә Мәҗитова очрашты. Все старое. Дом 1956 года. София Яушева яшәгән Побежимов урамындагы 32 айыртын 2010 елда авария хәлендә дип табалар. Ә анда яшәүчеләргә яңа фатирларга күчү тәкъдиме ясала. Ләкин халык каршы килгән, чөнки программа шарты буенча тузган торакның 1 квадрат метрын 11200 сумга сатып алалар. Әйтик, Михаил Тютиковның 2 бүлмәле фатирын бары 550 мең сумга бәяләгәннәр. Ә яңа фатир өчен аңа кимендә 2 миллион ярым өстәп түлисе була. Нашу квартиру оценили в 550 тысяч. Біздің 2 бөлмәлі 50 квадрат метрлі фатирыны 550 мін деп бәйеледілер. Бұл сумыны бірінші кіртім яса, бізге коммерциялы ипотека алырға қошалар. Ол бір қиммет, біз анды бұрышқа шума алмайбыз. Программаның шарты белән килешмәүче бу йорттагы халык авария программасыннан төшереп калдыруга сот аша ирешкән. Техник экспертиза буенча әлеге торак бары тек 25%-ка тузган дип табылган. Демек анда капиталь ремонт ясауда җитә. 14 йорт шул рәвешле ремонт чиратын көтә. Ә монысы Дзержинский урамындагы халыкта Мирғазов дип йөртелүче йорт. Хуҗаларга Казан үзәгеннән Салават күпере торак комплексына күченү тәкъдимен ясаганнар. 80 гаиләнең 53 риза булып күченгән. Калган 27 гаилә үзәкне шәһәр чите белән алыштырырга теләми. Хакимият белән сутлашалар. В работе по реализации этой программы было очень много сложностей. Әлеге программаны тұрмышқа ашырғанда бик күп ауырлықлар болды. Халыққа да көшінерге жеңіл түгел. Айрықша ғұмыр бойы бір орында яшап ұлғайғандар үшін бұл шын маңдасында стресс. Шоңа да қорамастан авария халіндегі йұртларда яшау ол ғұмыр үшін қорқыныш. Авария халіндегі йұртлардан көшінушілер яңа фатирлары үшін социаль ипотека программасы шарты бойынша ой сайын ақша төлеп тұра. Ә 2013, 2014, 2015 жылдарда көшінгендер тезден бұл төлеулерден азат етілешек. 136 ғайланың фатир шығымдары қазынадан қапланашақ. Решение имеется. Бу турыда министрлар кабинетының карары бар. Якын арада ул гаиләләргә бюджеттан акча күчерелергә тиеш. Программа дәвамында 2300 гаилә яшәү шартларын яхшыртқан. Бу 2012 елга кадәр авария хәлендә дип табылган 151 йорт хуҗалары. Моның өчен бюджеттан 1 миллиард 600 миллион сум акча бүленгән. Программа тәмам, ләкин бүгенге көндә Казанда 63 авария хәлендәге йорт кала бирә. Анда яшәүчеләрнең язмышы әлегә билгеле түгел. Аларны яңа фатирлар белән тәэмин итәр өчен яңа программа һәм федераль үзәк ярдәме кирәк. Фәрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Казанда төзеләчәк яңа микрорайоннарга киләчәктә нинди оешмалар җылы җибәрәчәк, тарифлар ничек үзгәрер? Бүген башкалада җәмәгать тыңлаулары узды, шәһәрнең җылылык белән тәэмин итү схемасын актуальләштерү буенча. Ул 2030 елга кадәр чорны күз уңында тота. Проектны эшләүчеләр ничә вариант тәкъдим итә? Гүзәл Әлимова тыңлады. Казан зурая яңа микрорайоннар барлыкка килә. Аларны кем җылытачак? Моны яңа схема хәл итәчәк. Проектны торак коммуналь хуҗалык комитеты сайтына урнаштырган булганнар. Төрле оешмалардан 70ләп тәкъдим алалар. Бүген документ җәмәгать тыңлауларына чыгарылды. Проектны эшләүчеләр 4-нче вариантка өстенлек бирә. 4-нче вариант лучше по следующим причинам. 4-нче вариант тарифлар ягыннан караганда отышлырак, без үзебезнең хисапка таянып фикерләрне җиткердек. Әмма җәмәгать тыңлауларында бу вариант белән килешүчеләр дә, килешмәүчеләр дә бар. Концептуальных вопросов по схеме теплоснабжения у нас нет. Схема буенча безнең концептуаль сораулар юк, бик тыгыз хезмәттәшлек иттек. Безне барысы да канәгатьләндерә.
Ключевые замечания это по поводу загрузки источников. Біздің тіп дағуаларымыз шығанықларының файдалануға аларының игарлігіне қоғыла. Татынырғы үз шығанықларының файдалану яқлы. Біз ісе олар біздің шахарға жылылық беру мүмкінлігін яс алмар әуште шикли деп санайбыз. Бүгін жәмәғаттың ауларында түрлі фикірлер яңғырады. Кемшіліклер есепке алынашақ. Тұрақ коммуналық қожалық комитеті рейсі шулай дейді. Схема после того, как прошла публичное слушание. Бұл схеманы әлі жәмәғаттың ауларынан соң Россия энергетика министрлігі расларға тиеш. Онда да бұл проектті экспертлер бәйлемі Жәмәғат тыңлауларының бір кітмесі 9 февральға қадар сайтқа қойылашақ, ә апрельге шоқлы схемана энергетика министрлігі расларға тиеш. Үзәл Әлімова, Марат Зайдуллин, Яңағасыр каналы. Россияда ришвәтчілік турындағы язмалары президентқа хатлары білен белгілі журналист Александр Минкин Қозанда. Әмі Мәскәу қунағына мақсаты шираттағы қойнар фактылар түгіл әшәл әпін фестивалі. Кеш тамаша қылса дәби бәйеләмәсін әзірләсі күндіз Қозанның мәдәни тұрмышы білен тонышы. Бүгін Қозан Федерал университетінде журналистлар хәм студентлар бен ұшырашты. Александр Викторович Минкин, вот это главный регалий. Алтын қалем әдәби премиясын екі тапқыр алған бірден-бір журналист театр білгіші. Александр Минкин Қазан университетінде. Тұтарстан башқаласына Шаляпин фестивалына келе. Это самое шикарное, что только можно себе вообразить. Танкеті фигурлы журналист әмі Шаляпин фестивалінің қолған мәдени шаралардан істінлігін білгілі зауы хәм өзіншелік бай программа шын профессионалік юары дәрежеде іштіру. Нигде больше порги без в России не увидишь. Порги хам бесны қойған бірден-бір театр Джордж Гришвин әлі операны бары тек қора тілінен жүрішілеріна башқарырға тиішті уасият етіп қолдырған. Театр нешенші ел шетел башқарушыларын жәлеп ете ала. Московский новости Огонек басмаларында қалам шарлыған. Әмі Александр Минкин есімі Московский комсомольц білен ені шайыры. Өз қорарын үшін жауап тұту журналист қанарында ин керекті сифатларды Александр Минкин. Это точно то же самое, что врач. Он не лезет к здоровым. Советшыры яңа Россия тізіліші 21-ші ғасырда ішілеген журналист оның басмасынан сын Линкомдағы спектакліні репертуардан алылыр. Айыкутия режиссері Тібәк министрі бұла. Езмада реал тұрмыш чағылырға тиешті. Хатта яңа форма блокларда да. Ну, как на заборе или в лифте. Блокларда мұхарилер юқ бұл, әмі ол блогерлер орасында да терен фикірлі язушылар бар. Оларыны ұқыптан қаласын. Александр Минкин вазифайы затлар турна документал қызметлері білен білгілі бүгін яңа проект үстінді шли. Немой Анегин, Нишләп Анегин селешмей, жираттағы текшіру хәм фактлар. Лейсан Сабирова, Эмир Залишов, Яңа ғасыр каналы. Әхазір бүгінгі күннің тіп темысы қобат буранарға иленіп қойтты. Қор күртілері, олар осында қолған машиналар, юллардағы көрінішлер иртеден ұқ социал шілтерлерді де орын алды. Не күлерге, не еларға білмеген көрінішлерге тағын бір қат көз салайық. На улице машины откапывают одну за другой. Собаку тут тоже визжит. Выпустите меня. Уходишь, за сам уходишь. Күннің бірінші ортасында социаль шелтерлер иртәнгі көрінішлеріні шоғылдырған әне шындый фотосуретлер білен толды. Кімніңдір машинасы ярталаш қорға батқан, кімніңдір бүтінләй көрінмей. Қуар қатта шәхәр шетіндегі шәқси ертларының бірінші қоттағы тәрәзелерінді қоплай башлаған. Окей, Google, қоя менің машина. Бәрібір ішке барам деген сүрәтлер халықның мұндай коллапс уақытында да юмор хисін юғалтмауын көрсәте. Светофор примерно. Че ты? Қолығының дүшенбі ертесін ойық атлап бұлмаслық бұранда да көтеріңкі кәйіфлен башлауы сейіндірі. Әмі үшке нешікті бұлса барыға керек. Машинаға ғына отырып еріп иәләшушілерінің де көпшілігі жәмәғат транспорты барлығын еске түшірді. Кімдір трамвайға отырып маташты? Газой! Газой, не жалей! Кімдір такси шақыртты, әмі такси білен үй анынан қозғалып кете алмады. Әкімдір метроға түшіп қарады. Тек онда да бүкейді. Бүгін юл инспекторлары да өзіне шығыл тапты. Тирен қорда еретірген транспорт шарасы қожалары есе қорының тиренлігін текшіріп қорады. Бұрандың
Айгүл Бәдреддинова, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағат көшінді мәклімет спорт яңалықларын менің коллегам Илдар Сафиулин жеткірір. Илдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгүл. Халқының юмор хисі бұраннан да күшлірек. Спортшылар не дежеңілермен сейіндірі? Урамда шын қыш, біздің спортшыларымызда нәқміне қышқы спорт түрлерінде, мәселен, шоңғы ярышларында жеңілермен шалтландырып тұралар. Бұлар хақында қысқан рекламадан саң, бізден айырылмағыз. Триумф есть высшая награда. Тому, кто вкус победы знает. ООО «Акташинвестстрой» представляет новый жилой комплекс «Триумф» в советском районе Казани. Широкий выбор планировочных решений. Узнайте больше. 22-66-100. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Боли в суставах и пояснице. Но я узнал про аппарат «Алмак-01». Нужен, чтобы избавить от боли и вернуться к активной жизни. «Алмак-01» работает. Проверено. Выгодно купить сейчас. «Алмак-01» в аптеках «Вита» и «Вита-экспресс». Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4-5-3-7. Ихтибар! Озан! Уник из концертлар зала. 15 февраля. 25 кадар. Мунчатаж эстрады театра. Шамаламадық деген үрияңа тамашасын көрсетті. Келігіз, күтеміз. Февраль. 18-нен 20-сына қадар Әлімәт театры Тинчурин сахнасында. Син қойдайдың тықырыпта болды бұл хәл. Хиял ерті спектакліләріне күтіп қолабыз. Бұлғар радиосы тәғдім еті. Ойланырға, елмайырға, бірге, ұшылып жырларға мәжбүреткен түрлі елларының популяр жырлары һәм жыршылары Бұлғар радиосы хитлары концертында. 17 февраль. Пирамида. Швейцарияда шаңғы ұзышылары бойынша дүния кубығы этабы тігәлленді. Россия жылма командасында 5 километрға 4 тәулеп ұзышу эстафетасында бронза медаль білен бөлекленді. Татарстан егіті Ярослав Рыбычкинді 3-ші нәтиже көрсетті. Біздің башқа шаңғышыларымызда ярышларда сыны атмай. Татарстан шаңғышылары Идел бойы түбекләре арасында иң көчле үшлікте Зей районында узған ярышлар нәтижесində 200-ге яқын шаңғышы арасында республика спортшылары командалар арасында 3-ші орынны яулады. 1-2 басқышыларда Удмуртия һәм Пермь шаңғышылары. Ялт Зей шаңғы базасында 18 яшлік һәм оннан кирек болған қатнашушылар шығыш ясай. Татарстан, Башқұртстан, Чуаши, Ульян, Пенза һәм башқа түбекләрдән шаңғышылар жиылған иде. Фехтование усталары Алжирдан жеңу яулап қайта. Дүния кубығы этабында Россияның қызлар жиылма командасы чемпион болып танылды. Бұл оңышта Татарстан қызы Марта Мартьянованың да оңышы зор. Финалда Россия қызлары француздардан үстін шықты. Қазір су спорта турында. Татарстан спортшылары бұл күндерде суға секіру бойынша Россия кубығы ярышынан 6 медаль яулап қайта. Шелебіде өткен бәйгелерде 120-ге яқын атлет жиылған. Никита Шлейхер 3 метр биіктегі трамплиннан секіруде 3-ші нәтиже көрсетті. Республика спортшысы Александр Белесов білен бірге Шлейхер трамплиннан һәм қоланшыдан секіру бойынша 2 күміш медаль иесіде болды. Мұннан тыш ол Юлия Тимошина һәм Надежда Бажина білен қотнаш түрдегі ярышта алтын һәм бронза медаль білен бөлекленді. Әлігі міне шундай яңалықлар еді. Ықтибарыңыз үшін рахмет. Есен сау болыңыз. Исәнсез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы. Һава торышының ганашысы җылмалы җиһаз җитештерүче ООО Даниил Мастер компаниясе. Үзегезнең үлчәм буенча сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телевизорсызмы? Даниил Мастер малышыңа ашырыр. Февраль аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. Даниил Мастер, Казан, Восстание урам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Инде һава торышына күчек. Татарстанға жылы атмосфера фронты білен, қор хам бұзлы яңғыр келді. Яндекс погода сервисі мәхліметі бойынша, күн яқын шығышта бүгілме бауылы осынақайда бұлытлы хам қорлы. Температура 6 градус суық. Түн яқын шығышта түбән қамық таны шыла бұғада бұлытлы, шулай қор күтілі температура 4 градус. Түн яқта Мензеле, Әгірші Мензелевскеда қорлы, температура 4 градус суық. Түн яқын батышта орша, көкмара болташта қор бұл ықтимал, температура 3 градус. Күн яқын батышта бұл ғар бойшы түрәледе қорлы болашақ, температура 10 градус суық. Үзәкте шестай нұрлы тоқсубайда синоптиклар қор уақ дейді, температура 3 градус суық.
Алдағы күнерді де өзгерішілер көтілмей, шулай қорлы болашақ. Башқылабыз Қазанда шулай болытлы хәм қорлы. Температура 4 градустан 6 градусқа қадар салықын. Күн батырштан ұртайша тізілікті жел. Атмосфера басымы Түргіміш бағынасының 764 мм тәшкіл еді. Қауының шауыштырма шадымалығы 89%. Жерінің магнит қыратыныш. Әлігі сағат кәміне шулар, сізіні қауатырышы білен Альбины Шығапы таныштырды. Тұшта бұрамбыл сабылсын, үйлі бұрамбылмасын. Сау болығыз.